Юрата завершить моя Буга. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Куда мумелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгат Тулина. Бүгенге тапшыру татар киносы тарихындагы мөһим вакыйгалар, иң үзенчәлекле татар фильмнары һәм күптән түгел татар кино оешмасының 100 еллыгына багышлап үткәрелгән юбилей тантанасы хакында. Татар киносы тарихы 20-нче йөз башына барып тоташа. 1908 елдан башлап Казанда һәм Казан губернасында, түгелрәк әйтсәк, Кукмарада, Чистайда меценатлар үз акчаларына кино күрсәтү заллары, биналары төзи башлыйлар. Аларда чит ил кинолары да, Россия кинолары да күрсәтелә. 1917 елда Казанда кинематография хезмәте берлеге, 1924 елда Татар кинематография берләшмәсе төзелә. Аны кыскартып Татар кино дип йөртәләр. Төп вазифасы кино төшерү һәм кино хезмәткәрләре кадрларын әзерләү була. Шуннан бирле бер гасыр гомер үткән. Ул гасыр үзенә җиңүләрне дә, сынауларны да, үсешләрне дә барысын да сыйдырган. Ни генә эшләнсә дә, төп нәтиҗә ул әлбәттә безнең фильмнар. Беренче татар нәфис фильмы Тосыр халык комиссарлары советы заказы буенча Совкино остаханәсе тарафыннан 1927 елда төшерелә. Бер ел алдан фильм өчен сценарийлар конкурсы игълан ителә. Әлеге конкурста Әгерҗедән яшь партия хезмәткәре Габдрахман Шакиров җиңеп чыга. Җиңү яулаган сценарийларның идеясына таянып, танылган кинодраматург Натан Захри Булат Батыр фильмы сценарийсын яза. Пугачев восстаниесе турындагы әлеге фильмның режиссеры Юрий Тарич була. Булат Батыр фильмы Кремльдә, Казан су ярында төшерелә. Бу Совкино һәм Таткино киностудияләренең беренче уртак эше. Сүз уңайыннан фильмның режиссеры һәм консультанты Каюм Поздняков соңрак Бөтен Россия дәүләт кинематография институтын тәмамлап, үзе фильмнар төшерә башлый һәм беренче профессиональ татар кинорежиссеры буларак таныла. Татар киноға 100 яш. Кино сәнгате өчен үзенең тиңсез зур өлешен кертүче оешма юбилей кичәсен Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә гөрләтте. Безнең зур программа, менә әле генә без кунаклар белән түгәрәк стәл үткәргән идек. Бу Казан мәдәният институтында һәм бөтен БДБ-ләре катнашты, һәм Россия регионнары бик эшлекле сөйләшү булды. Матур гына проектлар киләчәктә көтәбезне Алла бирсә. Менә бу 100 еллык уңайыннан без инде бөтен тарихны җыярга тырыштык. Чөнки 100 елда күп нәрсәләр булган, күп чаралар булган, күп кешеләр катнашкан. Шуңа күрә без инде менә иң мөһим вакыйгаларны безнең фотоальбомга да урнаштырдык. Һәм бүген безнең залда 200-гә якын ветеран. Демәк, шул кешеләр киноиндустрияны ясаган, киноны эшләгән, прокатны эшләгән. Мин бик рәхмәтле беренче чиратта менә шул ветераннарга. Чөнки алар булмаса, нигез булмас иде. Без инде дәвамчылар гына традицияләрен дәвам итәбез. Филармонияның фойесында оешманың тарихын сурәтләүче күргәзмә дә оештырылган иде. Биредә төрле еллардагы кино төшерү өчен махсус техника, төрле документлар, афишалар урын алган. Говорить о том, что в этой выставке вся история кино, конечно, это было бы слишком громко. Столетняя история татар-кино – это очень много всего. И мы подготовили помимо этой выставки еще альбом юбилейный, в котором гораздо больше фотографий, информации. А здесь то, что мы смогли вывести сегодня на мероприятие, это исторические фотографии, которые кратко, поверхностно охватывают весь период татарстанского кинематографа. Причем, несмотря на то, что сегодня мы празднуем столетие именно организации Татар-кино, которое в разное время называлось Таткино, Таткино-видеопрокат, разные были названия. Но были еще другие кинематографические организации, такие как студия кинохроники, организация Союз кинематографистов. Мы, тем не менее, постарались кратко включить и сюда материалы о них. Мәгълүм ки, оешма кинофестивальләр оештыру белән дә дан тота.
Һәр елны татар кино башкалабыз Казанда, мөселман кинофестивале кысаларында бар дөньяны җыя. Мөселман кинофестивале турында әйтеп үтсәк, ул инде ел сайын үтә. Белегезчә инде, һәм инде менә бу елны Алла бирса дип әйтик инде сентябрь аенда 20-нче тапкыр инде ул Алла бирса үтәчәк. Анда инде без бик күп кунаклар көтеп калабыз инде, катнашучылар 100-дән артык килә инде. Төрле яклардан, ул Үзбекстан, Таҗикстан, Иран, Ирак илләре, Төркия илләре, төрле яклардан киләләр. Бик күп кунаклар. Шуңа күрә инде хәзердән үк инде әзерләнә башладык шушы мөселман кинофестиваленә. Һәм инде тагын да милли мультфест безнең үтә. Шулай ук бик матур фестиваль, ул инде балалар өчен анимацияны күрсәтәләр инде балалар шунда. Шуңа күрә инде быел да Алла бирса шушы милли мультфест үтәчәк дип ышанып калабыз. Юбилей тантанасына СНГ илләренең кинематография оешмасы җитәкчеләре дә килгән иде. Бу инде Татарстанның һәм Татарстан кино сәнгатенең дәрәҗәсен раслаучы бер факт булып тора. Казанда беренче документаль фильм 1930 елда төшерелә. Татарстан 4 елга иле дип аталган әлеге фильм Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасының 10 еллыгына багышлана. Төп сценарий авторы Сергей Ермолинский була. Фильмны 2 төркем төшерә. Беренчесе режиссер Михаил Вернер һәм оператор Константин Венц. Икенчесе яшь режиссер Александр Дубровский һәм оператор Николай Анощенко. Кинорежиссер ассистенты Каюм Поздняков. Кинофильмга музыканы күренекле татар композиторы Салих Сәйдәшев яза. Беренче тулы метражлы әлеге документаль фильм бөтен Советлар Союзы буенча тарала. Алга таба Казанда башка нәфис кинокартиналарда төшерелә. Мәсәлән, Александр Дубровскийның Татарстан һәм Марк Донскойның Максим Горький турындагы Мои университеты фильмнары. Алар кино тарихының башлангыч чорларында иң якты үрнәкләр булып саклана. 1932 елда Восток кино базасында Татар кинохроникалар союзы оештырыла. 60-нчы елларда ул илдәге иң ире документаль киностудияләрнең берсенә үрелә. Фильмнар бөтен союз буйлап танылу ала. Алга таба Казан операторлар мәктәбенә нигез салына. Ул бөтен илгә дан казана. Казан кинохроника студиясе эшләгән чорда 4500 кинопродукция чыгарыла. Киножурналлар һәм документаль фильмнар бөтен республика тарихын үз эченә ала. Гомумән, татар киносының үсеше, республика үсеше һәм илебездә булган вакыйгалар белән тыгыз бәйләнгән. 1974 елда Бакуда Бөтен Союз кинофестивалендә Казан кинохроника студиясының «На Волге» широкой киножурналына беренче премия бирелә. Эрзе кинофильмы исә Италиядә халыкара кинофорумда күрсәтелеп югары бәя алганнан соң дөньяның 40-тан артык илендә тәкъдим ителә. Кинематографистлар илебездәге һәр тарихи вакыйганың үзәгендә кайнаучы шаһитләр. Бөек Ватан сугышы елларында да кино хезмәткәрләре бөтен халык белән бер рәттән эшләгән. Иҗатлары белән җиңүне якын айткан. Фронт операторлары тарихка хәрби кинохрониканың уникаль кадрларын калдырган. Бүгенге көндә дә алар иң кайнар нокталарда илебез тарихын мәңгеләштерә. Татар киноның юбилей кичәсенә татар кино сәнгатенә үзеннән өлеш керткән шәхесләр бихисап җыелган иде. Алар белән без дә аралаштык. Мин үзем шушы системада 12 ел эшләдем, 1989-дан 2002-гә кадәр. Ул инде камилләшкән, яхшы системага кино бара торган инде. Әйтик, мин эшкә кергәндә бик теге кино күчеш булды. Хәтерләсәгез, эротик фильмнар, интердевочкалар кайта башлады, легенда на Раяме дигән кинолар кайта башлады. Эшли башлаганда дирәк авыррак булды, чөнки өстәгеләр әйтә күрсәтмәгез, халык тели, әлбәттә ничектиләр әле, тыелган ризык тәмдерәк тыела бит инде. Халыкка да каршы килеп булмады, ләкин үз юлыбызны табып, барыбер артык бузык кинолар күрсәтмәдек. Әкрен генә халык үзе туйгач, ул әйберләр югалды. Менә һәр кешеләрне карасагыз, алар экранда шәрә кеше эзләмиләр. Алар хәзер киенгән кеше эзлиләр. Ул вакытта киресенчә шәрә кешеләрне эзлиләр. Гамил әфәнде фикеренчә, бүген инде халыкны юмор кызыксындыра. Дөнья булгавыр булганга, концерт, кино кичәләрдә тамашачының ял итәсе килә. Менә мин бер көнне карадым, исәнмесезне бик күңелле җырлап утырдым. Бик матур итеп төшергәннәр.
Анан мына Миколай деген киноны карадым, миңа бик ошап бетмәде ул, или аңлап бетермәдем мин аны. Бар, мәсәлән, мин 2010 елны үзем төшергән идем кино, үземне мактау түгел. Майсыз Халжа деген кинокомедия. Интернетта 1,5 миллион просмотр булды. Кешеләр карыйлар, яраталар. Мин инде үзем 2 кино төшердем. Аннан соң 6 кинода үзем артист булып уйнадым. Кинодан ерак китмим, чөнки мин киноны яратам. Минем әти бик яратадыр киноны. Авылда булган һәр киноны калдырмыйдыр. Мин дә аңа ярып чыгадыр, балалар карый торган кино булса инде. Менә күңелгә кирип калган. Артист буларак параллельно кинода минем тормышта шундый бер эз дип әйтим инде. Республикабызның район мәдәният йортларында кинотеатрларда эшләп килә. Биредә Пушкин картасы белән яшь буын төрле кинокартиналарны карый ала. 2020 елда Бас мәдәният йортында капиталь төзекләндерү булды. Менә шул чордан безнең инде киногалактика дигән кинозал эшләп килә. Һәм инде бүгенге көндә без татар кино белән бик зур элемтәдә торабыз, эшлибез. Шул вакытта яңа кайткан киноларны Пушкин картасы буенча укучыларга да күрсәтәбез инде. Былтыр безнең менә Чебурашка дигән кино ажиотаж алса, инде быелгы елда Лёд 3 менә бүгенге көндә бик популяр бара. Апас халкы бик тә яратып йөриләр. Һәр көнне диярлек кино сеанслары бара. Мен 1981 елда Татарстан кинематографистлар берлеге оештырыла. Идарәнең беренче секретаре итеп Казан кинохроника студиясы директоры, Тоссырның ат казанган мәдәният хезмәткәре Игорь Алексеев билгеләнә. Бүгенге көндә Татарстан кинематографистлар берлеге Россия кинематографистлар берлегенең иң ире төбәк бүлекчәләреннән берсе булып тора. Берлектә 57 әгъза исәпләнә. Җитәкчесе кинорежиссер Илдар Ягафаров. Казанда халыкара мөселман киносы фестивале барлыкка килү татар киносы үсешенә шактый этәргеч бирә. Кинофестиваль тарихы 2004 елга барып тоташа. Беренче фестиваль Алтын мөнбәр исеме астында Мәскәүдә үтә. 2005 елда исә фестиваль Казанга күчерелә. Шуннан бирле ул елда Татарстан башкаласында үткәрелә. 2009 елга кадәр Алтын мөнбәр исемен йөртә. Кинофестиваль елдан-ел үсеш ала. Географиясы киңәя, фильмнар исемлеге байый бара. 20 ел эчендә шактый үзенчәлекле яңа форматтагы фильмнар туа. Татар киносы яңа сулыш ала. Фестиваль елдан-ел географиясын һәм катнашучылар санын киңәйтә. Беренче Алтын мөнбәрдә дөньяның 12 иленнән нибары 40 фильм катнашкан булса, 2023 елда 44 илдән 712 гариза кабул ителгән. Соңгы 10 ел эчендә фестиваль йыгынтысында Татарстан кинематографистлары тарафыннан 32 тулы метражлы, 200-дән артык кыска метражлы һәм 100-гә якын документаль фильм төшерелгән. Әлеге саннар бәйге конкурслар, фестивальләрнең чыннан да иҗатны үстерүгә ярдәм итүе хакында сөйли. Татар киносында телевидение өчен төшерелгән сериаллар айрым урынны биләп тора. Әлеге эшчәнлекне Әхтәм Зарипов башлап җибәрә. Аннары Нурания Җамали дәвам итә. Әлеге фильмнар исемлегендә ялан аяклы кыз, ак чәчәкләр, тапшырылмаган хатлар һәм башкалар бар. Тамашачылар тарафыннан яратып кабул ителгән татар фильмнарының күбесе Гаяз Исхакый, Аяз Гыйләҗев, Габдрахман Әбсәләмов, Гадел Кутуй, Туфан Миңнуллин, Мөхәммәд Мәгдиев кебек татар классик язучыларының әсәрләренә нигезләнгән. Бу үз чиратында татар әдәбиятына яңа сулыш өрү, язучыларны мәңгеләштерүдә булып тора. Әлеге нисбәттән татар кино шактый зур эшләр башкара. Бүгенге көндә оешманың җитәкчесе күп фильмнарның идея авторы, продюсеры Миләүшә Айтуганова. Аллаһка шөкер, кино карыйбыз. Нәрсә дип язганнарында? Кино дигәннәрме? Сансызның кайчан кинода җүнле әйбер күрсәткәннәрен күргәнегез бар. Кеше котыртып, яшьләр бозып яталар, уятсызлар. Татар киносына 100 ел. Почти минем белән бергә эшләткән. Аерма шунда, безнең татар киносы әле яшь үсә, ә мин үзегез күрәсез. Я урыслар да бар диделәр. Урысча сөйлим әле. Я люблю кино, но
думаю, что кино меня любит. Кино любит красивых, как Ален Делон, Жан Море. И чтобы они еще показались лучше, красивее, там Фернандели пускают. Вот в этом смысле меня можно тоже использовать. Так что это большое время, но малое для кино. Я думаю, кино сейчас растет, она будет расти. Я поздравляю сначала всех кинематографистов с праздником, желаю успехов, удач и хорошего настроения. Шара төрле оешмалардан бүләкләр тапшыру, төрле еллардагы кинофильмнардан өзекләр карау, җырларын тыңлау белән дәвам итте. Уку яктан күрсәткәндә 100 еллыктан безнең республикабызда мәктәп сакланылган. Безнең шәкертләребез бүгенге көндә Россия күләмендә, чит илләрдә беренче урыннар алалар, гран-прилар алалар. Һәм менә безнең шәкертләребезне әйткәндә федераль күләмендә бөтен югары йортлары арасыннан, уку йортларының арасында безнең шәкертләребез кино бүлегеннән алар стартаплар, безнең 3 стартап бар, 3 миллионерларыбыз дип әйтәм мин аны. Алар бүгенге көндә кино юнәлешендә менә яңа проектлар әзерлиләр. Һәм без Россия күләмендәге Мәскәүгә барганда безнең студентларыбыз декада выпускников дип атала бар безнең җыелыш һәм анда улар үзләренең киноларны күрсәтәләр. Я всегда презирал людей, которые слишком много заботятся о своей сытости. Человек, он выше. Он выше сытости. Biz төшердек Әмир Хан Еникинең 3 әсәренә нигезләнеп, матурлык бер генә минутка һәм кем җырлады. Үзебезнең Татарстанда төшерелде, Саба районы Кырсабаш авылында. Бүгенге көндә ул фильм прокатта бара, 823 километр. Әле ул гына түгел, ул фильм гына түгел, былтырлары без төшердек Илдар Юзеевның Гашыклар тауы әсәренә нигезләнеп, аның сценарий авторы һәм режиссеры, аның улы Салават Юзеев. Ул фильм әле төшерелеп бетмәде. Бүгенге көндә дә съемкалар дәвам итәчәк. Алла бирсә, бәлки көзгә ул проект әзер булыр инде. Ул проект буенча әле без масштаб зурдан булды, чөнки без барып Белоруссиядә дә фильм төшердек. Белоруссиядә безнең сугыш элементлары төшерергә туры килде һәм менә калган съемкалар Мәскәүдә узырга тиеш, анда барып төшерәчәкбез, Алла бирсә. Бүгенге шушындый зур күркәм бәйрәм белән барлык коллегаларны тәбрик итәм. Татар киносы үссен һәм яшәсен, чәчәк атсын. Шушының белән тапшыуыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар киносы тарихындагы мөһим вакыйгалар, иң үзенчәлекле татар фильмнары һәм күптән түгел татар кино оешмасының 100 еллыгына багышлап үткәрелгән юбилей тантанасы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыуын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш чилги бурчухне тынже путмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.